Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Әлхәмдүлиллаһи Раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Әлхәмдүлилләһ, дәресебезгә тагын җыелдык. Аллаһ Тәгалә тагын бер мөмкинчелек бирде һәр барчаларыбызга да. Бу нигъмәт, шушы нигъмәттән, шушы вакыт нигъмәтеннән, шушы гыйлем алу нигъмәтеннән, әлбәттә, барыбыз да файдаланып калырга тырышырга тиешлебез. Чөнки беркем дә белми иртәгә нәрсә булачагын. Аллаһ Тәгалә әйтә, яңгыр яуганын ди, кайчан яңгыр яуганын, кыямәтнең кайчан җитәчәген, иртәгә нәрсә эшләячәген, кай җиргә барып үләчәген һәм нинди бала туачагын беркем дә белми ди Аллаһ Тәгаләдән башка. Шуңа күрә менә бүгенгесе көн ул ганимәт, ягъни байлык Аллаһ Тәгалә биргән. Шушы байлыктан мөмкин кадәр адәм баласы файдаланып калырга тиеш. Бүген 35 нче хәдис. Хәдиснең исеме Әл-муслиму ахул муслим дип атала. Мөселман мөселманның кардәше. Мөселман мөселманның кардәше дип атала. Ягъни мөселман ир булган һәм мөслимә булган хатын-кызлар, алар бер-берләренә кардәш. Әйе, дин кардәшләре һәм Аллаһ Тәгалә шул кардәшлекне бик зур урынга куйган. Бик зур урында тора шушы кардәшлек. Бу хадис гомумән мөгамәлә турында. Мөселманнар белән мөселманнарның арасында нинди мөгамәлә булырга тиешле икәнлекне аңлата торган хадис. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән Әбу Һурайра радыяллаһу анһу җиткерә. Әбу Һурайра радыяллаһу анһу бу аның кушаматы, аның исеме кем? Исеме Әбу Һурайраның исеме Габдуррахман Габдуррахман ибн Сахр. Абдуррахман ибн Сахр бу сахабаның исеме. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте ди. Иң беренче киңәш, монда бик күп киңәшләр килә. Бу пәйгамбәребезнең васыяте. Васыять качан әйтелә ул? Васыять хушлашкан вакытта әйтелә һәм наставление булып бара инде ул мөселман кеше аны әйткән кеше инде аның үтәүләрен тели, ә аны тыңлаган кеше аларны үтәргә тиеш. Шулай бит? Бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең васыяте. Пәйгамбәребезнең васыяте иң зур, иң мөһим васыять булып тора. Без аны һичшиксез үтәргә тиешлебез. Хәтта бу хәдистә әйтелгән шушы киңәшләр, шушы васыятьләр кайберләре безнең тормышыбызда э, без үзебезнең тормышыбызны күз алдына китергән вакытта эшләп булмый кебек күз алдына китерсәк тә, хәтта бик авыр булса да. Бик авыр булса да. Менә шәригать, дин нәрсә өчен килгән? Аллаһ Тәгалә шушы дингә бөтен калебебез белән, күңелебез белән, нәфесебез белән кереп китсеннәр дип. Без буйсындырырга тиешлебез нәфесебезне шушы Аллаһ Тәгалә әйткән сүзләргә һәм Пәйгамбәребез әйткән сүзләргә. Буйсындырырга тиешлебез. Бик авыр булса да, мәсәлән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, беренче, Ла тахасаду, бер-берегездән көнләшмәгез. Бармы ул көнләшү? Кешеләр арасында бик күп. Көнләшмәгән кешеләр бармы? Юк. Көнләшмәгән кешеләр була алмый. Гомумән. Әгәр дә мин көнләшмим дисәң, мин тәкәббер түгел, мин монафик түгел, минем күңелем чиста, менә мин шундый кеше, дип әйтсәң, син үзеңне үзең гөнаһсызга санаган буласың. Шулай бит. Кешенең эчендә бөтен әшәке ниләр бар, сыйфатлар бар. Анда бар саранлык, анда бар көнчелек, анда бар тәкәбберлек, анда бар монафиклык, анда бар усаллык, явызлык, бөтенесе бар. Менә кеше шушы вакытларда кирәк вакытта аларны басырга тиеш, подавлять итәргә тиеш. Күмеп куярга. Күмеп куярга. Менә ничек иттереп начар әйберне күмеп куясың, аны аннары исе чыкмый башлый. Менә безнең иманыбыз, безнең тәкъвалыгыбыз шундый булырга тиешле. Көнләшмәгез бер-берегездән. Баштан тәрҗемә итеп чыгам, аннан соң инде шәрехне күчерәбез. Вәлә тәнәҗәшу икенчесе. Бәяләрне арттырышмагыз. Ягъни бу әле без уйлаган әйбер түгел. Бәяләрне арттырырга ярый ул. Мәсәлән, бер кая кеше дә бара, алып кайта, әйберне алып кайтып, алып кайткач, арттырып сата бит инде. Бәяне бер-берегезгә зыян булсын дип үстермәгез. Бер-берегезгә зыян булсын дип үстермәгез бәяләрне. Шулай дип язып торыгыз баштан. Өченчесе, вәлә тәбәаду. Бер-берегезгә ачуланмагыз. Ачу тотмагыз. Кемнәргә карата бу җәмәгать? Мөселманнарга карата. Вәлә тәбәаду. Бер-берегезгә ачуланышмагыз. Менә бу җәмәгать бер дә менә ачуланасың, ачуланасың кешегә бит. Шайтан килә, әйтә сиңа. Син аны гафу итәргә тиешле түгел. Син аны, син бу мондый сүзләрне әйткәннән соң, аның белән сөйләшмә дә син, ди, шайтан әйтә. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вагфу васфаху", гафу итегез ди һәм киң күңелле булыгыз ди. Менә никадәрле үзеңне хәзер сындырырга кирәк. Нәфесеңне сындырырга кирәк була. Ә бит бу дөнья, дөнья булгач, барысы да була. Вәлә тәбәаду, ачу тотмагыз бер-берегезгә ди. Вәлә тәдәбәру, артыгыз белән әйләнешмәгез бер-берегезгә. Ягъни бу артың белән әйләнешмәү, бер-берең белән очрашмаска тырышу, күрешмәскә тырышу, сөйләшмәскә тырышу дигән сүз. Бусы булды дүрт, әйме? Дүрт булды. Вәлә яби' бәгъдукум аля бәй'i бәгъд. Берегез саткан вакытта ди, икенчегез аның өстенә сатмасын. Берегез саткан вакытта икенчегез аның өстенә сатмасын. Ва куну ибадаллахи ихвана. Аллаһ Тәгаләнең коллары булып, кардәшләр булыгыз. Бер-берегезгә кардәшләр булыгыз. Ягъни ничек иттереп мөселманнар бер-берләре белән бер туганнар шикелле булырга тиешләр. Гыйбадаллаһи ихвана. Кардәшләр булыгыз ди, бер-берегезгә Аллаһның коллары булган кардәшләр булыгыз ди. Әл-муслиму ахул муслим. Мөселман мөселманның кардәше ди. Мөселман, мөселманның кардәше хәзер нинди булырга кирәк икәнлекне аңлата. Ла язлимуху ва ла яхзулуху. Ул аны рәнҗетмәс. Ул аны рәнҗетмәс. Золым итмәс. Анарга әшәке сүзләр әйтмәс. Аны мыскылламас. Аның малына кул сузмас. Кулы белән дә, теле белән дә җәберләмәс. Ягъни золым итмәс. Вә лә яхзулуху, аны ярдәмсез калдырмас. Мөселман мөселманны ярдәмсез калдырырга тиешле түгел. Әгәр дә мөселман бер авырлыкка, мәшәкатькә төшкән икән, мөселман кеше анарга булышырга тиеш. Аны калдырмаска тиеш. Шушы авыр хәлдә. Вә лә якзибуху, аны алдамас, ди. Аны алдамас. Вә лә яхкируху, аны мыскылламас. Төрле сүзләр белән аны мыскылламас. Ягъни бу инде үзенең каршысында аны төрле сүзләр белән мыскыллау турында сүз бара. Яшәке сүзләр белән. Төрле исемнәр кушу аларга. Әт-тәкъва һа-һуна дип әйтте ди. Әбу Һурайра әйтә. Тәкъвалык монда дип әйтте ди. Ва юширу иля садрихи саласа маррат. Һәм өч тапкыр күкрәгенә төртеп күрсәтте ди. Өч тапкыр. Тәкъвалык монда. Тәкъвалык кайда дигән? Тәкъвалык ул калебтә яшерелгән, беркем дә кемнең нинди, ничек тәкъва икәнлеген белми. Әгәр дә бер кешене тәкъва икәнлеген күрсәк, тәкъва булып кыланган кебек кенә булырга мөмкин. Кайбер кешене киресен күрәсең, ә ул тәкъва булырга мөмкин. Менә сүз уңаеннан, мәсәлән, берсе Коръән алып утырган бер кыз. Коръән укыйлар дип, Коръән укый дип уйлый. Ул монда смартфонын куйган да уен уйный. Башкалар карап тора, Коръән укый дип. Икенче кыз смартфонын тотып тора, смартфон. Бу инде моны уйлыйлар, бу уйнап утыра дип. Ә ул электронный Коръәнне ачкан да Коръән укый. Икесе тышкы яктан караган вакытта алар безгә күренә бер төрле, ә чынлыкта икенче төрле. Ягъни Аллаһ Тәгалә белә кешенең күңелен. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла тузакку анфусакум хуа а'ламу биман иттака". Үзегезне үзегез чистартмагыз, үзегезне үзегез пакламагыз. Менә мин шундый яхшы кеше, менә мин шундый гөнаһсыз, минем күңелемдә бер бозыклык та юк, дип әйтеп, гөнаһым юк дип әйтмәгез. Аллаһ Тәгалә белүче ди, кемнең тәкъва икәнлеген ди. Белеп булмый. Бихасби имриин минәш-шәрри ән яхкира ахахул муслим. Кешегә ди, начар булу өчен ди, начар булу өчен үзенең мөселман кардәшен начар сүз белән мыскыллау җитәр ди. Мәсәлән, әгәр дә хәзер карагыз, ни өчен җитәр дип әйтә. Кешенең бернинди бозыклыгы юк, мәсәлән. Бернинди яктан да бозыклык эшләми, әй бит. Ләкин әгәр дә мөселман кардәшен мыскылласа, мыскылласа, бу аның өчен бөтен начарлык шул санала. Мөселман кардәшеңне мыскыллау, бу шул җитә ди шул начарлык өчен ди. Менә бу кешене начар дип әйтер өчен шул әйбер җитә. Мөселман кардәшен мыскылласа. Мәсәлән, да, үзбәк мөселман, казах мөселман, кыргыз мөселман, таджик мөселман. Вот, понаехали тут черно кожие дими инде анда, бүтән төрле әйтә тагын. Черный анда тагын икенче төрле әйтә, чурка дип тә әйтә, әйме? Бу нәрсә бу? Бу мыскыллау. Менә шуның аркасында син начар кеше бетте. Аллаһ Тәгалә әйттеме, кара тәнле начар кеше, ак тәнле яхшы кеше дип. Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи ва саллям, гарәп кешесенең ди, гарәп булмаганнан өстенлеге юк. Гарәп булмаган кеше гарәптән яхшырак түгел ди. Бөтенесе бер тигез менә. Бармакларына тигез түгел, ләкин Аллаһ Тәгалә каршында тигез, тарак тешләре кебек тип-тигез. Бөтенебез адәм балалары. Мөселман кешене менә шундый сүзләр белән, мәсәлән, мыскыллавың, бу кеше начар дигән сүз. Намаз укыса, ураза тотса да, әгәр мыскылладың, ул кеше хәзер мыскыллагач рәнҗеде. Шулай бит? Ә син хәзер тәкәбберләндең. Тәкәбберләнеп әйтәсең. Менә без яхшырак. Эй, ул халыкны белсә, ул халык шундый, ул халык мондый. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ла ясхар каумун мин каумин." Бер халык ди, икенче халыкны мыскылламасын ди. Гаса ан якуну хайран минһум. Бәлки алар ди, мыскыллаучыларга караганда, алар ди, тегеләре яхшырактыр ди. Вәлә нисаун мин нисаин. Хатыннар ди, бүтән хатыннарны гаепләмәсен, мыскылламасын. Бәлки теге мыскыллана торган хатыннар гаепләп сөйли торган хатыннарга караганда яхшырактыр ди. Шуннан соң әйтә, Куллул муслими аләл муслими харам. Дәмуху ва малуху ва гыйрдуху. Бөтен мөселман икенче мөселманга харам ди. Бер мөселман икенче мөселманга калганнарга харам. Харам нәрсә дигән сүз? Тыелган. Запретный. Нәрсә запретный моны аларга? Аның дигән каны харам ди, үтерү харам. Аның малы харам ди. Мәсәлән, бер кешенең ручкасын, мәсәлән, рөхсәтсез алдың, бу мал дип атала. Ул теге безнең лапас астында йөри торган терлекләр генә мал түгел. Ул мал, бөтен әйбер мал, кешенең малы. Рөхсәтсез, мәсәлән, алдың кешенең ручкасын һәм аны бирмәдең. Уйлыйсың, анарда болай да күп, алыйм әле. Рөхсәтсез алдың. Бу, димәк, син харамны эшләдең дигән сүз. Мөселман кеше мөселман кешегә карата андый мөгамәлә күрсәтергә тиешле түгел. Мөселманга бигрәк тә, бүтән, бүтәнгә караган, бүтәнгә карата да мөселман булмаса да алырга ярамый. Рөхсәтсез. Мөселманга бигрәк тә. Мөселман кешенең ди каны да, малы да һәм тагын бер нәрсә харам, аның намусы. Честь. Әгәр дә бер кешене яманлап сөйләдең икән, гайбәтен сөйләдең икән, бу кешенең, димәк, син намусына кагылдың. Син аны пычраттың дигән сүз. Әгәр дә берәр кешене яманлап сөйләдең, икенче кеше каршысында һәм бу кеше теге кешенең э, намусына тиде дигән сүз. Аңлашылдымы? Хәзер инде яңадан башлыйбыз аның беренчесеннән. Ла тахасаду. Бер-берегездән көнләшмәгез, ди. Бая әйттек, бу сыйфат бөтен кешедә дә бар. Әгәр дә юк, мин бер кешедән дә көнләшмим дисә, ул хаклы булмый, дөрес булмый. Менә Хасан әл-Басри нәрсә дип әйтә? Ла яхлу җасадун минал хасад. Моны Хасан әл-Басри әйтә, рахимахуллаһ. Кешенең тәне ди көнләшүдән ару түгел ди. Көнләшүдән пак түгел. Бөтен кеше көнләшә. Нәрсә дип әйтә Хасан әл-Басри? Ләкиннәл кәримә юхфиһи ди, ләкин юмарт кеше, яхшы кеше аны яшерә белә ди. Яшерә белә. Вәлләиму һәм начар кеше ди, аны юбдиһи, аны күрсәтә дә ди хәтта. Күрсәтә. Көнләшкән кешенең иң беренче чиратта көнләшкән кешенең йөзенә чыга. Көнләшкән кешенең йөзенә чыга. Күргәнегез бармы, юкмы, җәмәгать? Көнләшкән кешенең йөзенә чыга. Күзләреннән күренә. Күздән күп нәрсә күренә. Глаза зеркало души дип әйтәләр урыслар. Күздән яратканың күренә, нәфрәтең күренә, ачуың күренә, үпкәләгәнең күренә, явызлыгың күренә, алдаганың күренә, хәйләкәрлегең күренә, усаллыгың күренә һәм бөтен хисләр күз аша күренә. Кешенең оялганы да э, күзенә дә һәм битенә дә чыга, оялганы мәсәлән. Курыкканы да курыкканы да күздән сизелә. Менә сез, мәсәлән, песигә генә карагыз, аны ачуланып дәш, ул елмая да белми, көлә дә белми, әйме? Елый да белми, ләкин аның күзеннән күрәбез. Курыкканын да, сиңа ничек яратып караганын да беләбез. Көнләшүче кешенең баштан э, күзенә, йөзенә чыга көнләшүе. Һәм аны сөйләшкән вакытта да белеп була. Нәрсә ул көнләшү? Көнләшүнең иң әшәкесе, җәмәгать, иң әшәкесе бар. Аннарысын әшәкедән, иң әшәкедән әшәкесе бар. Аннарысын бар яхшы көнләшү бар һәм аннары иң яхшы көнләшү бар. Ягъни ничә була? Дүрт. Дүрт төрле була. Иң әшәке көнләшү нинди дип уйлыйсыз, җәмәгать? Кешедә берәр яхшы әйбер күрдең, яхшы әйбер күрдең. Я машина, я кием, яки өй, яки аның матурлыгы, яки аның яхшы укуы, яки аның зур урында эшләве, яки зарплатасы, яки кемнеңдер бишле алуы, мәсәлән, әйме, яхшы тапшыруы. Менә шушы кешегә карап көнләшүче кеше карый да, шуны күрә дә, ул малның, ул малның, ул әйбернең ул кешедә булмавын тели. Бетүен тели. Җәмәгать, аңлашылдымы? Әгәр дә син көнләшү аркасында шушы кешедәге малның, шушы әйбернең матурлыгының, малының, машинасының, акчасының, эш урынының бетүен теләсәң, бу иң зур көнләшү һәм иң зур гөнаһлардан. Җир йөзендә һәм иң беренче әле күктә, иң күктә иң беренче эшләнгән гөнаһ ул көнләшү. Үзегез беләсез, Иблис көнләште атабыз Адәмнән. Ничек дип көнләште? Әнә хайрум минһу, диде. Мин анардан хәерлерәк, диде. Мин анардан хәерлерәк, мин уттан яратылдым, ул балчыктан, диде. Аллаһ Тәгалә сәҗдә кылдырды фәрештәләрдән, Иблис сәҗдә кылмады. Көнләшү аркасында Иблис раҗимга әйләнде. Раҗим куылган, ташлар белән куылган затка әйләнде, җәннәттән куылды көнләшү аркасында. Түбәнгә төште. Җирдә иң беренче көнләшү гөнаһысы атабыз Адәм белән анабыз э, Һаваның э, балалары арасында булды. Кабил белән Хабил арасында булды. Кем көнләште? Кабил көнләште. Ни өчен? Кабилнең корбаны кабул булмады, Хабилнең корбаны кабул булган иде. Шуның өчен көнләшеп, Кабил әйтте Хабилгә, мин сине үтерәм, диде. Һәм ул аны үтерде дә. Көнләшү аркасында кан коелды беренче. Беренче кан коелды. Көнләшү, җәмәгать, шушындый куркыныч әйбер, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә аның турында. Иякум вал хасад, сезгә ди, көнләшүдән ди, сакланырга, саклану тиешле ди. Көнләшү ди, кешенең эчендә ут булып яна торган әйбер. Кешенең изге гамәлләрен юкка чыгара. Изге гамәлләрен юкка чыгара. Менә ут, утка утынны ташлыйсың, чыбык-чабыкларны ташлыйсың, шушы ут ничек иттереп утынны ашап бетерә, синең изге гамәлләреңне көнләшү ашап бетерә, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Көнләшү шушындый куркыныч әйбер. Һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, сезгә хәтле яшәгән кешеләрнең чире сезгә килде, ди. Сезгә хәтле яшәгән кешеләрнең чире сезгә килде, ди. Дәббә иләйкум. Дәббә дигән сүз үрмәләп, әкрен генә шуышып килде, ди. Сезгә хәтле яшәгән кешеләрнең чире. Нинди чир? Көнләшү чире. Көнләшү чире килеп җитте, ди. Ул, ди, сезне, ди, кыручы, ди, Мин, ди, чәч кыра дип әйтмим, ди, ул сезнең динегезне кыра, ди. Динегезне кырып ташлый, ди, көнләшү. Ике әйбер, ди, чир, ике, ике чир килде, ди. Берсе көнләшү, икенчесе ачу тоту. Бер-берегезгә ачу тоту. Менә шуның аркасында динегез харап була, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Йосыф пигамбәрнең, Йосыф пигамбәрнең абыйлары көнләштеләр, пигамбәрнең балалары. Пигамбәрнең балалары көнләшкәнне безгә кая барасың? Без аны әйткәнемчә, без аны тәрбияли алабыз ул нәфесебезне. Ягъни көнләшмәслек иттереп тәрбия тәрбияли алабыз. Ә көнләшү ни өчен шундый зур гөнаһ? Чөнки син Аллаһ Тәгаләгә каршы киләсең. Мәсәлән, син әйткән кебек, Эй Раббым, ник син анарга бирдең, ә миңа юк? Миңа бирсәң, яхшырак була иде. Ник анарга бирдең? Я более чем заслуживаю, чем он, дип әйтәсең. Мин анарга караганда яхшырак. Нәги белис кебек, әйе. Ник анарга бирдең? Ты несправедлив. Нәрсә килеп чыкты бу хәзер? Аллаһ Тәгалә гадел түгел. Әйе, килеп чыкты, гаделсез. Шуңа күрә көнләшү ул шушындый бик зур әйбер, котчыккыч әйбер. Монда туп-туры Аллаһ Тәгалә белән бәйле, чөнки син Аллаһ Тәгаләгә каршы сүз әйттең хәзер. Ник син анарга бирдең, миңа юк? Ник син анарга андый матурлыкны бирдең, ә миңа юк? Ник ул шушылай яхшы яши, мин алай яшәмим? Ник ул шундый машинада йөри, ник мин йөрмим? Һәм менә бу җәмәгать ул матурлыкның, ул яхшылыкның, ул малның юкка чыгуын теләсәң, әйме, һәм ул кешедә берәр вакыт юкка чыкса, һәм син аның өчен шатлансаң, Аның өчен шатлансаң, син үзең өчен кайгырырга тиеш. Бу иң зур әшәкелек. Кешегә килгән шатлыкка шат, э, э, кайгыга шатлану. Мәсәлән, кеше көнләшә һәм нәкъ ул теләгәнчә ул матурлыгы яки аның байлыгы, яки аның терлеге, яки машинасы, өе көнләшә торган. Я яна, я юкка чыга, я үлә, я нәрсә, я эшеннән куалар. Эй, шатлана инде кеше менә бу. Кара эчле кеше шатлана. Менә шушы малның анардан китүенә. Бу иң зур әшәкелек, җәмәгать. Бу иң зур әшәкелек. Ә мөселман кеше шатлыкка шатланырга тиеш, кешенең кайгысына кайгырырга тиеш. Ла юъмину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нәфсихи. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, берегез дә ди, чын иманлы, чын ышанучы булмас, үзе өчен яраткан әйберне башка кешегә дә теләмәсә ди. Эх, менә бу миндәге булган әйбер минем күршемдә дә булса иде, дип теләү. Аңлашылдымы? Менә бу әйбер. Син анарга китереп, нәкъ шул әйберне бир дигән сүз түгел әле ул. Телә син анарга. Эй, Раббым, аның да менә шушылай яхшы булсын иде. Аның да тормышы шулай җайлансын иде. Анарга да шушындый мөмкинчелекләр бирсәң иде, дип менә шушылай дога кыл, шушылай телә син шушыны. Менә җәмәгать ул мәктәптән башлана, э, садиктан башлана. Мәктәптә берәр укытучы бишле куйса берәр балага, икенчесе өчле алса, ул тегенәргә карата ачулана башлый эчтән, көнләшә башлый һәм ул ул бишле алган укучының дәрәҗәсе төшсен иде бер вакытны, ул да икеле алсын иде, өчле алсын иде, түбән төшсен иде дип тели башлый. Әгәр дә инде шушылай бер вакытны өчле алса яки икеле алса, тегесе шатлана. Менә моны бетерергә тырышырга кирәк. Ягъни мондый сыйфатларны. Мондый сыйфатларны бетерергә тырышырга кирәк. Киресенчә син мөселман кешегә әгәр теләсәң, анарга, анарда булган байлыкның бәрәкәтен артуын теләсәң, Аллаһ Тәгалә синең яныңа бер фәрештәне җибәреп, ул фәрештә сиңа дога кыла, сиңа да шулай булсын дип әйтеп. Әйе, дога кылучыга үзенә дә шушы ук доганы кылалар фәрештәләр. Димәк, иң әшәке көнчелекне белдек, әйме? Иң әшәке көнчелек ул нәрсә? Кешедә булган байлыкка кызыгып, көнләшеп, ул әйбернең анардан китүен теләү, бетүен теләү һәм беткән очракта шатлану. Бу иң әшәкесе. Икенчесе нәрсә? Икенче көнләшү, шулай ук көнләшә ул. Аның ачуы килә. Ләкин ул әйбернең бетүен теләми. Миндә дә булсын иде дип тели. Миндә дә булсын иде дип тели. Көнләшкән әйбер, әйбернең анарда да булуын тели, ләкин теге кешедән бетүен, теге кешенең малы юкка чыксын дип теләми үзе. Аңлашыламы? Бусы яхшымы, юкмы? Яхшы. Бусы бик яхшы түгел. Бу әйбер тагын шулай икегә бүленә. Әгәр дә син дөньяны теләсәң, бусы яхшы әйбер түгел. Әгәр ахирәт өчен көнләшсәң, бусы яхшы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, ике әйбердә генә көнләшү юк ди. Берсе ди, бер кешенең ди байлыгына ди кызыгып, ул кешенең садака биргәнлеген күреп, мин дә аның кебек бай булып, мин дә садака бирсәм иде шушылай дип көнләшү яхшы ди. Бер кешенең садака биргәнен күрәсең, бай, бай, бай кеше инде. Бай кешенең байлыгына кызыгасың, мин дә аның кебек бай булып садака бирсәм иде. Мин дә аның кебек бай булып, типтереп, дөньяның артына тибеп яшәсәм иде, бөтен әйберләрне, бөтен әшәкелекне эшләп дип инде. Ул әшәкелек дими инде аны, бөтен аракысын эчеп, зина кылып яшәр идем дип әйтсә, бусы инде бу хупланмый гына түгел, бу гөнаһ. Мәсәлән, Карун вакытында көнләштеләрме кешеләр? Я ләйтә ләнә мислә ма утия Карун, иннәһу ләзу хаззин азыйм дип әйткәннәр. Эх, безгә Карунның байлыгы шикелле байлык булса иде, нинди зур байлык иясе, бәхетле кеше ул дип әйткәннәр аның хакында. Ләкин аның малы җир астына киткәч, үзе дә җир астына киткәч, ярый әле аның кебек бай булмадык дигәннәр. Дөнья малын күреп, көнләшергә ярамый һәм ул байлык өчен көнләшү, яхшы әйбер булса да, көнләшү ярамый. Ләкин әгәр теге кеше байлык, бай, бай булып, садака бирә торган кеше булса, анарга көнләшергә ярый. Менә ул нинди бай кеше һәм уңга-сулга гел садака бирә дип әйтеп, анарга көнләшергә ярый. Икенчесе, көнләшергә ярый торган кеше, монысы Коръән укучы ди. Коръән укучы, Коръән белән гамәл кылучы инде, әлбәттә, җәмәгать, ул Коръән укучы гына түгел. Коръән белән яшәсә. Эх, аның шикелле Коръән укырга өйрәнеп, Коръән укып, Коръән белән гамәл кылып яшисе иде, аның кебек өйрәнәсе иде, аның кебек гыйлемле буласы иде дип көнләшү бу яхшы көнләшү була. Халык телендә ул ак, ак көнләшү дип атала. Җәмәгать көнләшү дигәч, тагы бер әйбергә игътибар иттерәсем килә. Көнләшү монда җәмәгать ир белән хатын арасындагы көнләшү хакында сүз бармый. Аны шулай әйтергә кирәк. Ә ул көнләшү булырга тиеш. Ул көнләшү булырга тиеш. Әгәр дә ире хатыныннан, хатыны иреннән көнләшмәсә, ул була хайваннык. Ул хайванлык була. Бусы атала ревность дип, ревность. Аллаһ Тәгалә үзе дә көнләшә ди, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Аллаһ Тәгалә көнләшә ди. Мин дә көнләшәм ди. Һәм аның сахабәләре дә көнләшкәннәр. Аллаһ Тәгалә дә көнләшә, әгәр дә бер кеше харам эшне эшләсә, ди, Аллаһ Тәгалә, карале, минем харамга, харам дип әйткәнгә кул сузды дип әйтеп көнләшә, ягъни ачуы килә. Мөселман кешенең ир белән хатын арасында бит көнләшүе ул билгеле. Көнләшергә тиеш. Мәсәлән, нәрсә сөйләшеп тордың, мәсәлән, минем хатын белән, мәсәлән, әй бит. Нәрсә сөйләшеп тордың? Ягъни ул чыннан да ул ирлек горурлыгы, ягъни дәрәҗәсе. Әгәр дә ул булмаса нәрсә? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгалә ди, өч төрле кеше белән сөйләшмәс ди. Беренчесе ди, аракы эчүче ди. Аракы эчүче. Алкоголик, мудмин, гел аракы эчә. Икенчесе, әти-әнисен рәнҗетүче кеше ди. Әти-әнini рәнҗетүнең иң җиңеле нәрсә, җәмәгать? Беләсезме? Әти-әнинең рәнҗетүнең иң җиңеле уф дип әйтү. Өченчесе Деюс ди. Деюс. Аның исеме Деюс. Кем ул Деюс? Ул хатыны кая йөргәнен, кызы кая йөргәнен, кем белән йөргәнен, нишләгәнен һәм ничек, нинди кием белән чыгып киткәненә бөтенләй игътибар итми, анарга барыбер, наплевать. Ничек чыгып китә ул, кем белән йөри ул анда, кем белән сөйләшә, нәрсә эшләп йөри? Ул бөтенләй исе китми йөри анарга. Менә бу дәюс. Аллаһ Тәгалә алар белән сөйләшмәс тә ди. Ягъни көнләшү түгел бу, бусы ревность дип атала. Татарча ул ревность көнләү була микән инде? Көнләү. Көнләшү, я менә бу көнләшү кешенең малына Аллаһ Тәгалә биргән байлыкка көнләшү. Ансы инде бик куркыныч гөнаһлардан. Порицаемый шушындый кире кагыла торган начар булган гөнаһлардан. Ләкин инде мин бусын сүз уңаеннан гына әйттем. Моны бутарга ярамый. Ревностьны зависть белән бутарга ярамый. Аңлашылдымы? Димәк, икенче төрле көнләшү нәрсә булды? Икенче төрле көнләшү кешедә булган малның бетүен теләмисең, ләкин ул Кешедә булганга барыбер ачуың килә һәм аны телисең. Һәм ул кеше сөйли дә башлый хәтта. Мәсәлән, бер кеше яхшы иттереп бишлегә экзаменын бирә. Аның однокурснигы яки дусты аның турында ишетә дә, наверное, түләгәндер. Наверное, акча биргәндер. Алай бирергә не может. Менә шушындый сүзләр белән ул андый түгел иде ул. Әй, Алланың рәхмәте, Алланың рәхмәте инде, молодец, алга таба да шулай насыйп итсен дими ул, әйме? Ул менә аның көнләшеп сөйләшүе шушылай. Мәсәлән, я берәр яхшы өй салса, мәсәлән, берәр кеше үз акчасына салган ни түгел инде, дәүләтне талагандыр инде, хәләл акча түгелдер инде, син каян беләсең? Син күрдеңме, син белдең, документларын карадыңмы син аның? Син аны белмисең бит, шулай бит. Менә бу җәмәгать көнләшүнең билгесе. Ә Хасан әл-Басри нәрсә ди? Кәрим ди, фә иннәл кәримә юхфихи ди. Кешенең изге булган, яхшы, юмарт кеше эчендәге көнчелеген ди ул яшерә белә ди. Яшерә белә. Ягъни күмеп куя. Үзенең тәкъвалыгы белән, үзенең иманы белән, үзенең ихласлыгы белән оны күмеп куя. Ә шелтәли торган кеше ди, явыз, начар кеше ди, аны ди тышка чыгара ди. Беренчедән, аның тышка чыгаруы йөзендә, икенчедән, әле сөйләмичә әле барыбер белеп булмый кайбер кешенең. Кайбер кеше бик оста яшерә торган була үзенең көнләшкәнен. Артистлар бар бит инде шундый. Артистларны беләсез, елыйлар да хәтта, көләләр дә. Э, аларны чынлап көләме, юкмы, чынлап елыймы, аерып та булмый хәтта. Әйме шундый артистлар була. Ләкин калебне Аллаһ Тәгалә белә. Һәм инде кешенең сөйләшкәненнән белеп була, аннарсың э, ул кеше көнләшәме, юкмы икәнлеген. Инде мисаллар китердем анарга. Шуңа күрә э, бу әйбер дә шулай ук хупланмый. Кешедәге булган байлыкның, малның бетүен теләмәсәң дә, анарда булган э, әйбергә көнләшсәң, бу начар көнләшү дип атала шулай ук. Өченче көнләшүне нинди көнләшү? Бусы инде яхшы көнләшү атала. Яхшы көнләшү. Мәсәлән, бер кешедә өр яңа яхшы машина алып кайткан, әйме? Күңелеңә күңелең әзрәк тегендә кырт керде. Күңелеңә кырт керде. Хәзер моның турында хәзер син уйлыйсың. Кара әле бит моны. Ул ихтыярсыз була, җәмәгать, ихтыярсыз. Көнләшүең ихтыярсыз. Ә мин шул тагы шуны әйтеп бетермәдем. Көнләшү менә бу ихтыяри бар һәм ихтыярсыз. Ихтыярый сиңа буйсынмый торган көнләшү. Бар бөтен кешедә булган көнләшү әзрәк баш калкыта да, син аны сүндерәсең. Ләкин аннары соң бераздан уйлап йөрисең, бик каты уйлыйсың аның турында. Кара әле бит, нишләп соң анарга ул байлык булган? Нишләп соң миңа миндә юк ул дип әйтеп, аның турында бик күп уйлап, баш ватып йөрисең, әйме? Бусы инде син гөнаһка киттең хәзер. Ә болай әз генә баш калкытып алды ихтыярсыздан, әйме? Синең күңелеңдә әзрәк кызып алды, көнләшеп алдың, ләкин син аны бастырдың. Ничек иттереп бастырасың кардәшеңә? Әйтәсең: "Эй кардәш, Аллаһ Тәгалә сиңа бәрәкәт бирсен. Рәхәтен күрергә насыйп итсен. Э, көтелмәгән җирләрдән бирсен. Исәпләмәгән җирләрдән бирсен. Арттырып бирсен." Менә бу яхшы көнләшү. Ләкин әле җәмәгать иң яхшысы түгел икән бу. Барыбер. Беләсезме ничек? Иң яхшысы атала, иң яхшысы. Э, баштан өченчесен әйтеп бетерим. Ничек итеп дога кылырга? Баракаллаһу фик. Баракаллаһу фик. Аллаһ Тәгалә сиңа бәрәкәт бирсен. Моның турында белдек бит инде. Димәк, син әгәр дә кардәшеңә яхшы иттереп дога кылдың икән, сиңа фәрештәләр дога кылалар, кайтарып, сиңа үзеңә дә шулай булсын дип. Шулай бит? Һәм менә син шушы догаң белән шушы көнләшүне бастырып куйдың. Бастырып куйдың, все, калкытмый. Ну, көнләшүеңә, көнләшүең нинди инде? Көнләшүең әгәр дә синең көчлерәк булса, үзеңнең нәфесеңдәге көнләшү көчлерәк булса, э, син аны болай гына бастыра алмыйсың, әлбәттә. Синең иманың, синең ихласлыгың, синең тәкъвалыгың көчле булса гына. Мәсәлән, син бит инде карыйсың, бу менә җиңел генә, мәсәлән, әйбер булса, аның бик авыр булмаган әйбер куйсаң да, аны бастырып торып була бит. Әгәр дә ул көчлерәк әйбер булса, катырак әйбер булса, аның бит соответственно анга теге тяжелый не груз кирәк бит инде аның өстенә ычкынып китмәсен өчен, әй бит. Син аны шуның өчен иманыңны куәтләп, тәкъвалык белән син тагын догалар кылып, э, бу Аллаһ Тәгаләнең хикмәте бит, Аллаһ Тәгаләнең гаделлеге бит ул, Аллаһ Тәгалә бит ул үзе теләгән кешегә ризыкны бирүче, ул бит үзенең хикмәте белән бирә. Аллаһ Тәгаләдә бернинди гаеп юк, субханаллаһ дип әйтеп, э, Аллаһ Тәгаләне бөтен кимчелектән паклап, күп зикерләр әйтеп, син аны бастырырга тиеш. Менә бу шушылай була. Аңлашылдымы? Көнчелекне э, бастыру ул җиңел әйберләрдән түгел. Ләкин бусы мактала торган әйбер. Мактала торган әйбер. Дүртенчесе җәмәгать. Дүртенчесе. Иң яхшы сыйфат, моны инде җәмәгать хәтта көнләшү дип тә әйтеп булмый, ләкин ул әлбәттә ул кешедә дә була көнләшү. Ләкин ул кеше шушы кардәшенә килгән яхшылыкка шатланса, аңлашыламы? Шатланса, менә шатлана аласызмы, юкмы, кешенең кешегә килгән шатлыкка? Әгәр дә Кеше ниндидер бер эш башлап җибәрсә, аның эше уңышлы китсә, яки бер кеше куркып йөри баштан, укырга керә алырмын микән, юк микән дип, укырга керә алганына шатлансаң, аның имтихан бирә алганына шатлансаң, аның теләгән эшен башкарып чыга алганына шатлансаң, әйме, аның өчен, үзең өчен шатланган кебек. Бу, җәмәгать, иң зур әйбер, иң зур көнләшүнең, яхшы көнләшүнең иң югары ноктасы һәм бу кеше тагын бер әйбер эшли икән әле. Көнләшә торган кеше әле тагын бер әйбер эшли икән. Шушы байлыкка, шушы яхшылыкка ирешкән кешегә нинди дә булса бүләк бирә тагын. Дүртенче кеше инде. Әйе, бу дүртенчегә карый. Бу кеше шатлана, аның өчен, аның өчен дога кыла һәм безнең халыкта бар, бар, бар әле ул тагы котлап бирү, әйеме? Менә сезнең яңа өегезне котлап, менә сезнең яңа машинагызны котлап, менә бүләк алып килдем әле дип әйтәләр. Киемең котлы булсын дип әйтеп, бу җәмәгать нәрсә инде? Әлхәмдүлилләһ, бу кешеләр өчен шатланырга кирәк. Бу көнләшүнең, яхшы көнләшүнең, ак көнләшүнең иң югары ноктасы була, җәмәгать. Менә без бүгенге дәрестә шушы хадиснең Анда бит бик күп төрлегә бүленде бит инде, әйме? Ла тахасаду, көнләшмәгез. Бүген менә ла тахасаду, бер-берегездән көнләшмәгез дигән сүзнең мәгънәсенә төшенергә тырышып, безнең менә инде күпме 50 минут вакыт узды. 50 минут вакыт. Икенчесе килә нинди? Вәлә тәнәҗәшү, тәнәҗәшү. Монысын да инде мин сүзне башлап калдырам. Шуның белән дәресне тәмамларбыз бүгенгә, иншалла. Тәнәҗәшү. Нәҗеш. Нәрсә дигән сүз? Берәрсе базарда бер әйбер сатып алган вакытта, мәсәлән, килеп туктады бер прилавка янына, бер базарда йөри. Мәсәлән, сатып алырга тели бер кием, костюм. Бер кеше килә дә, бер кеше килә, сатып алучының дусты, э, юк, сатучының дусты, әйтик, костюм гына сатмый инде ул, әйберләр сата. Сатучының дусты яки сатып алучының дошманы булырга мөмкин. Килә дә сатып алучы янына килеп баса да, әйтә, сатып алмау нияте белән. Сатып алырга теләми үзе. Мәсәлән, костюм күпме тора ди. Сатучы әйтә 5000 ди. Хәзер бу кеше килә дә, э, бу костюм 5000 тора, бу ничек 5000 генә торсын, бу 6000 тора. Мин моны 6000гә алам ди. Сатып алырга теләми үзе. Теге кеше кызыккан була костюмга. Ә, шуның хәле торамыни бу, чыннан да. Хәзер болар икәү сөйләшәләр. Яра мин аны 6000. 6000гә алам. Ю мин тукта, мин аны синнән 7000гә алам дип әйтә аннары. Бу махсус, специально бәяне арттыра теге сатып алучы кешегә зарар итер өчен. Аңлашылдымы? Сатып алучы кешегә зарар итәр өчен һәм кемгә файда итәр өчен? Сатучыга файда итәр өчен. Болар икәү сөйләшеп эшләргә дә мөмкиннәр моны. Әйдә, менә мин саткан вакытта берәр кеше килеп баса минем яныма, син кил дә, сатып алырга теләгән кеше кебек сөйләш, син давай бәяне күтәрерсең. Дип әйтә. Бу харам, җәмәгать. Әгәр дә бер кеше шушылай иттереп саттырды икән, сату эшендә алдауга кереште икән, бу кеше зур харам эшләгән була, мөселман кешенең хакына керешкән була. Һәм сатучыга да, һәм теге килеп кысылган кешегә дә моның өчен гөнаһ, гөнаһта уртак булалар болар икесе дә. Бу тәнәҗүш дип атала, ягъни бәяне махсус күпертү, махсус күпертү сатып алучыга зыян китерер өчен. Аңлашыламы? Ләкин җәмәгать монда аукционнар керми. Аукцион керми. Моны яклап әйтергә кирәк, ассызыклап, подчеркивать итеп, аукцион хәләл. Чөнки аукционга килә торган кешеләр барысы да беләләр, бөтенесе дә үзенә алырга тырышканны гына бит. Менә бу китап ди, хәзер әйтә. Начальная цена ди, 1000 ди. Кем ди күбрәк ди бирә ала ди. Берсе әйтә 1500 ди. Өченчесе әйтә 2000 ди. Дүртенчесе әйтә 4000 алам ди. 5000, 10000 хәтле дә тагын күпме телиләр шуңа күтәрергә мөмкиннәр. Бусы инде җәмәгать харам түгел. Бусы специальный кешене чакыралар аукционга. Алдар өчен түгел, монда бит алдау дигән әйбер юк, алдан әйтәләр. Кем инде күбрәк бәя тәкъдим итә, шушыларга саталар инде. Ә тегеләр инде тегеләргә булмый инде җәмәгать. О, чөнки алар аны белеп эшлиләр. Ә аласың килсә, димәк, бәяне күбрәк кенә куярга тиеш буласың инде. Шуның өчен бусы харамга керми, бу хәләл. Ләкин инде махсус сатып алучыга зыян китерер өчен һәм сатып алырга да исәбең булмаса, ниятең булмаса, бәяне арттырырга ярамый. Бу хадис икенче өлеше шуның хакында. Аллаһ субханаху ва тааля һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы гыйлемнәр биреп, шушы алган гыйлемнәребез белән гамәл кылырга, гамәлдә кулланырга Аллаһ Раббыбыз насыйп итсә иде. Димәк, инде аңлавыгызча, бу хадис икенче дәрестә кала инде. Икенче дәрескә кала дәвам иншалла. Аллаһ Тәгалә киләсе дәресләрдә очрашуны насыйп итсен. Ассаламу алейкум.